Татар халкының уеннарын, тамаша сәнгатен, аның табигатькә, дөньяга карашын үзендә туплаган һәм гомумән милләтне оештырып туплап торучы олы бәйрәме ул Сабан туе. Милли бәйрәмебез күптән инде халыкара статус алды. Шушы көннәрдә Төркиянең Анталия шәһәрендә дә 3нче халыкара Сабан туе узды. Гырыф-гадәтләр сагында торучы милләттәшләребез барында Сабан туе пальма агачлары янында да үткәрелә. Төп оештыручы Оксана Назарова җитәкчелегендәге Анталия татарлары җәмгыяте. Чынлап та, кадерле дуслар, Сабан туе милләтләрне берләштерә. Сабан туе мәдәни чара гына түгел, халыклар арасында дуслык һәм үзара аңлашу күперенә әверелде ди махсус кунак һәм Сабан туен алып баручы Фәнис Җиһанша. Менә 3нче тапкыр инде Анталиядә халыкара Сабан туе узды һәм монда дөньяның бөтен шәһәрләреннән дә безнең белән дуслашырга, карарга, хәтта уеннарда катнашырга кардәшләребез, дусларыбыз килде. Әлбәттә, милли бәйрәмне оештыручылар исемлегендә Россия Федерациясенең Анталиядәге генераль консуллыгы, Татарстанның Төркиядәге вәкаләтле вәкиллеге кебек рәсми оешмалар да бар. Анталия шәһәренең баш кала җәмгыяте һәм Мәскәү татарлары штабының яшьләр хәрәкәте җитәкчесе Гөлнара Яруллина белән Анталия татарлары җәмгыяте дәвамлы хезмәттәшлектә. Бу юлы мәскәүлеләр Сабан туена Хәзинә вокаль хореография ансамблен алып килгән. Бәйрәмгә иске шәһәрдә яшәүче татарлар да килгән. Матур булды. Һәммәгезгә кайнар сәлам. Уен, җыр, бию аралаштырылып барган чара Казан Сабан туе ук булмаса да бердәмлек һәм дуслык бәйрәме. Хәрәкәттә бәрәкәт бар диләр бит. Мөршидә Җиһан, Оксана Назарова, Татарстан яңалыклары өчен махсус Анталия шәһәреннән.